Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram din qardaşlarım. Һәм сезнең белән көндәлек дуаларны өйрәнүен дәвам итәбез. Һәм чираттагы дуа ул матур төш күрү өчен укыла торган дуа. Ятканда ясту намазын укыгач, шушы дуаны укыган кеше матур, гүзәл төш күрер дип өмет ителә. Һәм шушы дуаның әйтелеше шулайрак: Ну'мину биллаһи, нафиqu биллаһи, нарудду умурана ила Аллаһ, ва хасбуналлаху ва ни'мал вакил, ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһил алиyyil азим. Һәм аның мәгънәсе: Аллаһка ышанабыз, эшләребезне аңа тапшырабыз. Аллаһ нинди гүзәл вакилдер, аннан башка көч һәм куәт иясе юктыр. Тагын бер тапкыр кабатлыйк: Ну'мину биллаһи, нафиqu биллаһи, нарудду умурана ила Аллаһ, ва хасбуналлаху ва ни'мал вакил, ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһил алиyyil азим. Һәм икенче риваят буенча Айша анабыз радиллаһу анха шундый дуаны укый торган булган: Аллаһумма инни ас'алука ру'я салихатан садиқатан, гайра каذибатин нафи'атан, гайра дарратин. Аның мәгънәсе: Аллаһым, синнән салих, тугры, дөрес, ялгансыз, файдалы һәм зарарсыз төш күрүне сорыйм. Тагын бер тапкыр әйтик: Аллаһумма инни ас'алука ру'я салихатан садиқатан, гайра каذибатин нафи'атан, гайра дарратин. Аллаһ Тәгалә шушы дуаларны кулланырга һәм файдаланырга насыйп әйләсен, һәм барыбызны да гөнаһларыбызны афу әйләп, җәннәт әһләрен булырга насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.